Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолда мәктәп яны лагерьләре ачылды. Укучылар ничек ял итәчәк? Кайбер укучыларның каникуллары башланса, икенчеләрнең исә имтиханнары. Шолның мәгариф учреждениеләрендә соңгы кыңгыраулар чыңлады. Жейкі каникулларда мәктәпләрдә бүген Шолда мәктәп яны лагерьләре ачылды. Исегезгә төшерәбез, традицион рәвештә малайлар һәм кызлар ялы 1 июньнән башлана иде. Ләкин быел бер атнага диярлек иртәрәк булачак. Безнең төшерү төркеме шәһәрнең белем бирү учреждениеләренең берсендә булды һәм укучыларның ничек ял итәчәген белеп кайтты. Бу укучыларның көне сәгатьләп язылачак. Театрга бару, дельфинарий, төрле мастер-классларда катнашу һәм башка бик күп нәрсәләр. Буларның барысы да аларны лагерьда көтә. Ул 24-нче мәктәптә ачылды, ә монда 170 малай һәм кыз ял итәчәк. Мне нравится, что мы тут можем поплавать в свободное время, выходим на зарядку, прогулку, тут можно поесть, поспать. Отдыхаю я в лагере второй раз. В лагере мне нравится то, что мы ходим плавать, здесь очень много интересного. Я люблю здесь рисовать, здесь поспать можно 2 часа. Мне понравилось ходить с друзьями на экскурсии, делать всякие оригами, рисовать. Играть. Лагерьда 1-дән алып 4-нче сыйныфка кадәрге балалар ял итәчәк, күзәтү астына алар иртәнге сәгать 8-дән кичке 4-кә кадәр булачак. В школьном лагере дети ходят на различные мероприятия, будь то театр, бассейн, в парк. Есть также мастер-классы, которые приезжают сюда. Это различная кружковая деятельность, бисероплетение, моделирование, прогулки. Кайберләре ял итәчәк, кайберләре хезмәт отрядында булачак. Мондыйлар 20 кеше. Алар көненән 4 сәгать эшләячәк һәм хезмәт хакы алачак. Мәсәлән, 10-нчы сыйныф укучылары кечерәк балаларны беренче ярдәм күрсәтергә өйрәтәчәк. У нас будут 5 направлений, как медицинская помощь, ЛФК, природа, явления природы. Там мы будем учить детей, как оказывать первую помощь, рассказывать про растения, про то, как нужно среагировать, куда позвонить, как быть в данной или иной ситуации. Ел дәвамында булачак медиклар ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсенә, стоматология һәм башка сәламәтлек саклау учреждениеләренә йөргән. Проект направлен на воспитание будущего поколения, а именно с точки зрения медицины. Я вспоминаю свое время, 15 лет тому назад, у нас не было такой возможности пощупать, потрогать. И цель проекта – дать возможность этим детям по-настоящему понять, чего они хотят. Мәктәп яны лагерында бер генә смена каралган, ул 25 июньгә кадәр эшләячәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 телефоны буенча көтеп калачакбыз. Кайбер укучыларның каникуллары башланды, икенчеләрнең исә имтиханнары. Шолның мәгариф учреждениеләрендә соңгы кыңгыраулар чыңлады. 42-нче мәктәптә 11-нчеләрнең беренче чыгарылышы булды. Анда безнең төшерү төркеме дә барды. Укытучыларның һәм педагогик состав белән аерылышу, җыр, биюләр, рәхмәт сүзләре белән үтә. 42-нче мәктәп белән хушлашу вакыты җитте. Хәзер алар 11-нче сыйныфны тәмамлый. Знаменательный день как для учителей, так и для учеников 11 классов. Для нас это, можно сказать, не первый, но точно последний уже выпускной. На самом деле очень волнительно, потому что мы являемся первым и последним выпуском этой школы, так как рядом строят еще одну школу, где будет находиться у нас старший блок. И мы как бы останемся в истории этой школы навсегда. Просто мандраж по телу какой-то, непередаваемые эмоции, прощаться вообще неохота. Такое детство классное, особенно эта школа дала очень много мне друзей. Мәктәпнең беренче чыгарылыш укучылары мәгариф учреждениесенә алар 4 ел элек килгән. Бу көнне алар мәктәп белән бәйле иң якты истәлекләрен яңартты. Когда я только пришел сюда в 7 классе, школа была необычной, красивой. Я понимал в 7 классе уже то, что я останусь до 11 класса. Думал, что это еще очень долго, 4 года очень много.
Они пролетели очень незаметно и быстро. Самый яркий момент вот в школе, я запомнился 11 класс больше всего. Подготовка к выпускному, вообще дни с друзьями, мы больше сплотились даже. Это выступление на линейке 1 сентября 10 класса. Мы тогда были ведущими, было очень волнительно, испытывали разные эмоции, но при этом так сплоченно работали, это помогло нам всем сблизиться. 11 сыйныфларны котларга оларның якыннары да килгән, алар да укучылардан ким борчылмый. Это третий внук, и до 1 класса готовила его я. Я очень рада, что мальчик поступил с хорошими предварительными знаниями, и все 11 классов прекрасно учился. Я рада за него, ну и реву, конечно. Старшая внучка заканчивала 11 класс, поэтому наплыли такие волнения, эмоции, что просто-напросто захватывают. Балаларны котларга башкарма комитет җитәкчесе дә килде. Я вас поздравляю с этим праздником, с праздником ваших детей. И пусть этот день запомнится всем, и детям, и вам, на долгие-долгие годы вашей жизни. Соңгы кыңгырау шынлады. Шығарылыш укучыларын алда имтиханнар көтә. Алилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Оңайлы жейге ая киемнәре, демисезон итекләр һәм ярым ботинкалар ярминкә яршылда үз эшен дәвам итә. Белоруссия ая киемнәрен Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Төрле сезон өчен ая киемнәренең зур ассортименты җылы ботинкалардан алып җәйге җиңел ая киеменә кадәр. Обувь имеет очень красивую перфорацию и расположена по всей поверхности обуви. Спереди, сбоку, в области пятки, значит, вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, повторяет форму стопы. Подошва выполнена из качественного каучука. Мягкая, не нагревается, дает амортизацию при ходьбе и снимает нагрузку на суставы. Күргәзмәдә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә, иң мөһиме зур үлчәмнәрдә булуы. Она имеет с одной стороны резинку, с другой липучку. Хорошая перфорация по всей обуви позволяет ногам дышать. Подошва двухслойный полиуретан. Легкая, не нагревается и не лопается. Мужчины будут довольны. Шоулар Белоруссия ая киеменең сыйфатын һәм уңайлылыгын бәяләргә өлгергән инде. Очень это удобно, я уже вот вторую пару, вот это 3-й год ношу. Лет смотрела именно светлые, чтобы были. Ну, я приехала специально сюда купить белорусскую обувь, потому что она мне нравится, я уже покупала. Белоруссия ая киемнәр күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Халык ярминкәсе яна чаллыга кайта, ул 28 майдан 1 июньгә кадәр барлык 5 көн генә эшләячәк. Шуңа күрә аны күрергә өлгерегез. Россиянең төрле төбәкләреннән эшмәкәрләр кием, йорт һәм бакча өчен товарлар, яраткан деликатеслар һәм тәм-томнар алып килә. Павильон 32 комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан. Барсы да тәмле яңа әзерләнгән һәм табигый Барты халык ярминкәсендә генә бу еракын чыгыштан 20дән артык төрдә балык, белорус ит сыйлары, Алтайның яңа сыгылган майлары, Сибир җиләге белән киселләр, мракуй һәм имбир белән мармелад һәм хуш исле чәйләр, Екатеринбург һәм Ижевск авторлык остаханәсе штапеленнән күлмәкләр, сыйфатлы ир-ат күлмәкләре һәм футболкалар, кухняда алыштыргысыз ярдәмчеләр, экспресс-аксессуарлар, мул уңыш өчен профессиональ бакча кораллары булачак. Бу әле барысы да түгел, иң яхшысы бер тапкыр килеп барсында үзегез күрергә кирәк. Искиткеч тәмле, сусыл, авызда эреп тора яхшы сыйфатлы, иң мөһиме диңгез деликатеслары витаминнарга һәм минералларга бай, шуңа күрә дә бик файдалы. Яршылыга янәдән Камчатка балыгы китерелде. Аны 32 комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы майданда сатып алырга була. Яхшы сыйфатлы балык бу хакта хыялланырга гына мөмкин. Киштәләрдәге Камчаткадан турыдан-туры китерелгән диңгез деликатесларының төрлелегеннән күзләр камаша. Сөләйман балыгы патша бигәсе Чавычыда бар, шулар һәм шәһәр кунаклары аны бик ярата. Барлык балыклар Камчатканың иң яхшы экология шартларындагы чиста суыкларыннан тотылган, шуңа да тәме һәм барлык файдалы үзекләре сакланган. Улдык теләсә нинди өстәлнең бизәге булачак, ул иммунитетны ныгытырга һәм кәефне күтәрергә ярдәм итүче аминокислотларга бай. Бу исә хәзерге суык һава торышы шартларында аеруча актуаль. Сатып алыр алдыннан балыкны тәмләп карарга була. Билгеләп үтәргә кирәк, балыклар Балтик табигый утын төтенендә генә сылана. Аларны 28 майдан 1 июньгә кадәр 32 комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы майданда алырга була.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Рыба Камчатки в Набережных Челнах с 28 мая по 1 июня. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки.